Шын күңелдән сәламлыйм сезне лайыклы хит тапшыруын караучы тамашачылар. Һәммәбез гомер буена уңыш һәм нәрсәгә булса да ирешергә теләгәнебез турында уйланып яши. Тик нәрсә соң ул уңышлык? Август айы хит парады катнашучылары, студияга килгән кунаклар, татар шоу бизнесы яңалыклары, ВКга күзәтү сәхифәсе булар барысы да бу четерекле һәм киң кырлы сорауга җавап табарга ярдәм итәчәк. Хәерле сәгатьтә, дуслар! Дуслар, ничек уйлыйсыз? Уңышка ирешер өчен иҗат кешесе нәрсә эшләргә тиеш? Монда төрле җавап яңгырарга мөмкин. Татар эстрадабызның тату гаиләләренең берсе Ләйсән Гимаева һәм Булат Бәйрәмов эшләргә, тәҗрибә тупларга, уңышка ирешәм дигән максат куярга һәм аңа тайпылмыйча барырга дигән фикерләр белән уртаклашты. Сиңа барсы өчен оныттыра белгәнеңә, өмет итми артык сүзләр, мине ихлас сөйгәнеңә. Рәхмәт сиңа озак еллар, күзем булып көткәнеңә, назарыңны миңа биреп, бик бәхетле иткәнеңә. Йөрәгеңә керткәнеңә, җанга якын иткәнеңә, күңелләре көткәнеңә, рәхмәт, рәхмәт. Йөрәгеңә керткәнеңә, җанга якын иткәнеңә, күңелләре көткәнеңә, рәхмәт, рәхмәт. Йөрәгеңә керткәнеңә, җанга якын иткәнеңә, күңелләре көткәнеңә, рәхмәт, рәхмәт. Йөрәгеңә керткәнеңә, җанга якын иткәнеңә, күңелләре көткәнеңә, рәхмәт, рәхмәт. Ялгышлардан безне саклый алганыңа, бернигә дә карамыйча минем белән калганыңа. Рәхмәт сиңа юлларымда, авыр чакта очраганга, ышыклаган өчен җилдән алып кайнар кочагыңа. Йөрәгеңә керткәнеңә, җанга якын иткәнеңә, күңелләре көткәнеңә, рәхмәт, рәхмәт. Йөрәгеңә керткәнеңә, җанга якын иткәнеңә, күңелләре көткәнеңә, рәхмәт, рәхмәт. Йөрәгеңә керткәнеңә, йөрәгеңә керткәнеңә, җанга якын иткәнеңә, күңелләре көткәнеңә, рәхмәт, рәхмәт. Йөрәгеңә керткәнеңә, җанга якын иткәнеңә, күңелләре көткәнеңә, рәхмәт, рәхмәт. Йөрәгеңә керткәнеңә, җанга якын иткәнеңә, күңелләре көткәнеңә, рәхмәт, рәхмәт. Йөрәгеңә керткәнеңә, җанга якын иткәнеңә, күңелләре көткәнеңә, рәхмәт, рәхмәт. Парлы булганда уңышка ирешү җиңелрәк дип уйлый матур, гүзәл, бер-берсенә тиң булган Линар Баталова белән Марат Галимов дуэты. Әйе, келәмдә бер-ике кеше көрәшче түгел, максатка ирешергә уртак тырышлык һәм бердәм көч кирәк. Һәм моны бары тик канун буларак кына кабул итәргә кирәк.
Хәтерлисеңме? Һәр кылың күңелемне назлады. Сүзләрең уятты хисләрне. Хәтерлисеңме? Хәтерлисеңме? Яратам диеп әйткәнне. Хәтерлисеңме? Хәсрәткә яраттырган язмышларга мәхәббәт өргән. Җылы җәйнең, ялы җәйнең, хәтерлисеңме? Хәсрәткә яраттырган язмышларга мәхәббәт өргән. Җылы җәйнең, ялы җәйнең, хәтерлисеңме? Дулкынланып куйды күңелем, җылыңа тартылды йөрәгем. Хәтерлисеңме? Хәтерлисеңме? Туйларда әйтелгән антымны. Хәтерлисеңме? Язмышлар язмышка үрелде. Карашың назыма төренде. Хәтерлисеңме? Хәтерлисеңме? Кавыштырган ихлас сөюне. Хәтерлисеңме? Хәсрәткә яраттырган язмышларга мәхәббәт өргән. Җылы җәйнең, ямьле җәйнең, хәтерлисеңме? Хәсрәткә яраттырган язмышларга мәхәббәт өргән. Җылы җәйнең, ямьле җәйнең, хәтерлисеңме? Минем елмайдан аңлагансыздыр инде, карагыз әле, кем Мәйдан студиясының бу сагасын атлап кергән. Бу бит зәвыклы, искиткеч талантлы август айы хит парадыбызның катнашучысы Зөлфия Тимирова үзе. Сәлам, Зөлфия. Сәлам. Ничек хәлләр, ничек август айлары уза? Аллага шөкер, иссе. Шул иселеккә әз генә әле бик шынгы битеп булмый. Ияләнеп битеп булмый. Август айында бит инде әз генә сүрәнрәк була, шуңа күрә инде менә. Әзәк тынычлык табсаң була. Синең инде энергияң ташып тора, шуның хәтле җитез генә җәһәт кенә килеп керде. Бүген синең белән уңыш турында сөйләшәбез һәм инде гомумән бөтен артистларыбыз белән дә менә синең фикеренчә җир шарында яшәүче кешеләрнең гомумән уңышка ирешү дигән максаты, теләге булырга тиешме? Кирәкле берме ул? Миңа калса, ул һәрбер кешенең үз максаты булырга тиеш. Кабатланырга ярамый, димәк. Кабатлану түгел, ул теге менә әйтәләр бит әле теге читтән теге, менә сез инде шундый менә эш буенча уңышка ирешкә тиешсез, шулай булырга тиеш дип. Миңа калса, ул һәрбер кешенең үз максаты булырга тиеш һәм үз ихтыяры белән һәм үзенең теләге белән мөмкинлектән чыгып шушы максатларга ирешергә тиеш дип уйлыйм. Менә бит
Синең җавап бигрәк уйландыра торган, фәлсәфи дә кеше булып чыктың әле син Зөлфия. Менә социаль челтәрләрдә синең музыканы яратам дигән шундый бер матур язмаң бар. Музыкага кайчаннан мәхәббәт янды? Балачактан. Бәләкәй чактан. Әйе. Менә иҗатың турында сөйләшеп алыйк әле. Син лаеклы хитап пар канатлар җыры белән катнашасың. Әлеге җыр синең бик уйландыран. Шундый дип әйтәм, чөнки анда мәхәббәт сызыгы гомумән башка клипларга ошамаган үзең сөйләп үтә әлеге клип турында. Шушы җырга клип төшерергә уйлагач та инде башта мин инде сюжет буенча уйлый башладым. Башта инде ул бер төрле генә сюжет. Әйе, инде үземчә инде шундый ниндидер үзенчәлекле булсын дип, чөнки җыр инде ул саф мәхәббәт турында. Сюжет белән утырганда режиссер, сценарист белән ул гомумән гелдә икенче төрлегә әйләнде дә куйды. Димәк, сиңа монда ярдәм итте команда. Әйе, безнең командабыз бик зур, шактый, мин инде аларга. Булар бөтенесе чаллылар гына бар? Әйе, барысы да чаллы. Менә бит, менә. Сценарист, режиссер, безнең оператор кызыбыз, барлык актерлар, алар барысы да иҗади кешеләр, алар барысы да минем дуслар. Һәм инде шундый туплап зур команда белән шундый матур. Мондый дуслар белән бары тик алга гына атларга кирәктер дип уйлыйм. Дусларга сәлам да җибәрик әле бу урында. Бик зур сәлам барыгызга да. Алар инде җан атып торалар. Сорау, менә мәхәббәт тарихына килгәндә, анда 3 төрле мәхәббәт тарихы бар. Әйе. Әлеге мәхәббәт тарихларын тормыштан алдыгызмы, уйлап чыгардыгызмы? Без инде сценарист белән сөйләшкәндә шулай дип уйладык, гади тормышта була торган хәлләрдән чыгып. Анда инде безнең карасагыз барысы да гади егетләр, гади кызлар һәм инде шундый матур гына мәхәббәт тарихлары килеп чыкты. Миңа калса тамашачылар да моңа инаныр. Бик зур рәхмәт килгәнең өчен, елмаеп энергияңне безнең мәйдан каналы караучыларына бүләк иткәнең өчен һәм инде синең әлеге җырың безнең лаеклы хитыбызны дәвам итсен иде. Рәхим итеп карагыз. Сизмей калдың, утка салдың, суга салдың, хискә мандың. Сиңа гашык булганымны сизмей калдың, утка салдың, суга салдың, хискә мандың. Күңелем әзер алсы таңнарда, сандугачлар булып сайрарга. Күңелем әзер алсы таңнарда, сиңа атап җырлар җырларга. Лайыклы хит тапшыруын караучы, җыр моңга гашыйк булган тамашачыларыбызны ихлас күңелемнән сәламлим. Һәр хезмәтнең, һәр һөнәрнең үз төгәл кагыйдәсе һәм үзенчәлекле кануннары бар. Адәм баласы уңышларга бары тик тырышлык, хезмәткә бирелгәнлек нәтиҗәсендә генә ирешә ала. Бу атнаның татар шоу-бизнесы яңалыклары минем сүзләрне исбатлый. Дуслар, киләсе хәбәрләрем һичшиксез сезнең игътибарга лаек. Артистларыбызның җәй көнендә дөнья күргән премьералары кызыклы. Мәсәлән, җырчы Иркә Сәлам җырына төшерелгән клипын тәкъдим итте. Яраткан тамашачыларым, бу клипта бераз шаирлар аша сезне 90нчы елларга алып кайтырга булдык, дип язган үзенең социаль челтәрләрендә Татарстанның ат казанган артисты. Талантлы кеше, һәр яктан да талантлы дигән күркәм әйтем бар. Әлеге сүзләр Иркәгә бик тә туры килә. Аңа иҗади уңышлар теләп, икенче яңалыкка күчәргә тәкъдим итәм. Шоумен, татар эстрадабызның популяр җырчысы Рафис Калимуллин да яңа иҗат җимешен тәкъдим итте. Сүзем аның гөрләп яшә җырына төшерелгән клипы турында. Матур, тату гаилә булып бер көн эчендә төшердек. Барлык катнашучыларга, дусларыма, коллегаларыма шиксез зур рәхмәтемне җиткерәсем килә, ди Рафис. Дуслар, клип чыннан да бик саллы һәм сыйфатлы килеп чыкты. Һәр кайсыгызга карарга тәкъдим итәм. Афәрин, Рафис. Җыр озын гомерле булсын.
Озакламый көз җитә. Ә бу артистларыбызның яңа концерт сезоны башлана дигән сүз. Мәсәлән, күп еллар дәвамында эстрадабызның алдынгы җырчыларының берсе Гүзәл Уразов һәм Илдар Хакимов армый-талмый гастрольләргә әзерләнә. Артистларыбыз премьералар өстендә эшли, клиплар төшерәләр, фотосессиялар оештыралар. Озын сүзнең кыскасы 20+1 дип исемләнгән бу елгы концерт сезоны шәп булачак дип көтелә. Гүзәл Уразов белән Илдар Хакимовка исәнлек, саулык һәм күңел тынычлыгы телибез. Чыннан да, бу атнаның яңалыклары илһамландыра, хәтта җиң сызганып яңа үрләр ялысы килә башлады. Бер-беребезгә көчләр төстик, таяныч һәм терәк булы хөрмәтле тамашачыларыбыз. Шулай гына киләчәгебез өметле һәм якты булыр. Мен Миләүшә Фатхетдинова сезнең белән сау булашам. Җәйнең калган һәр көнен рәхәтләнеп үткәрегез, дуслар. Әмінә Миләүшә Сафина һәрберебезгә дә файдалы уй-фикерләре белән уртаклашты. Максатларга ирешү һәм уңышлы булу өчен негатив һәм начар фикер йөртүче кешеләрдән баш тартырга кирәк ди ул. Бу адымнан бер дә курыкмаска киңәш итәм дип өстәп тә куйды җырчы. Дөрес әйтәсең, Миләүшә, мондый сыйфатлы сүзләреңнән соң синең соңгы ярату җырың музыкаль тәнәфес буларак кына бар. Бу соңгы ярату хисләрем чуалган. Мин сине янымда күрәм дә куанам. Бу соңгы ярату китмәсен суынма. Кадерләп яшәрмен янымда булганда. Бу соңгы ярату, бу соңгы ялкыным. Син минем кадерлем, син минем якыным. Бу соңгы ярату, башкасы булмастыр. Моннан да яктырак таңнарым тумастыр. Бу соңгы ярату. Бу соңгы ярату әллә соң төшемме? Бизисең көнемне, караңгы кичемне. Бу соңгы ярату бик татлы, ягымлы. Хәтерли алмыйм мин һич шундый чагымны. Бу соңгы ярату, бу соңгы ялкыным. Син минем кадерлем, син минем якыным. Бу соңгы ярату, башкасы булмастыр. Моннан да яктырак таңнарым
Her vakit yaktı yüzlü pozitif jirşe Vinaris İlyigit uzun tumushtan uңaшлы dip sanay. Bu yaktı dünyaga mehabet işine kumulip tuğdım. Etiyeniyim tuğanlarım, tire-yündəgi kişilerim meni ihlas yaratalar. Şunun bilen min bәхетле di, yaxşı keyif bile gitişe Vinaris İlyigit. Layıklı hit tapşırığının onun başkaruğundağı qartayası kilmi birde jiri urunlu bulur. Yası kilimi işte Ömür kilim şitsede Nahabetten yanamı giyen Şeşlerge şaltı üstede Gitmişimde siksenimde Uzarga yazsın bizge Oşmak matır giyselerde Gitesi kilmi jiriden Yaşayale bu jiriden Gitmişimde siksenimde Uzargayasın bizge Oşmak matur diselerde Gitesi kirmi jiriden Yaşayale bu jiriden Yaşamitide bulsa da Kuglemun sigizinde Şo Yaşayale birge birge Mehabetin gizinde Gitmişimde siksenimde Uzargayasın bizge Oşmak matur diselerde Gitesi kirmi jiriden Yaşayale bu jiriden Yaşayale bu dünyanın Kaderim benim günen Sevgilerden yanıp giyip Nerim deyip Gitmişimde siksenimde Uzargayasın bizge Oşmak matur diselerde Gitesi kirmi jiriden Yaşayale bu jiriden Gitmişimde siksenimde Uzargayasın bizge Oşmak matur diselerde Gitesi kirmi jiriden Yaşayale bu jiriden 90'da yüzlerimde Uzargayasın birge Oşmak matur diselerde Gitesi kirmi jiriden Yaşayale bu jiriden Sanımda yüzlerimde Uzargayasın birge Oşmak matur diselerde Gitesi kirmi jiriden Yaşayale bu jiriden Yaşayale bu jiriden Layıklı hit özünün konakları bilen şın-şınlap maqtana ala. Bugün bizde icadi matur gaile dueti Rafil Celaliyev hem İlmira Gilfanov. Sizni selamlaymiz. Selamlar, hamma barcha Meydan telekanalının layıklı hit tapşırığın yaratıp qarauchi tomoshachilarning barchasına selam. Eng birinchi aytasi kelgan so'zim Ilmirani o'tgan tug'an kuni bilan qutlab olaylik hali. Hayda birgalab olqishlarlar. Ilmira, nishik o'tkardingiz tug'an kunni? Rafil bilan matur bo'lak yasadimi? Albatta, yildag'icha biz boramiz. Bilasizmi, biz yil sayin boramiz turli-turli shaharlarga.
экскурсияга. Мәсәлән, быел без минем туган көнемне үткәрдек Теләшедә. Теләшедә. Һәм ел сайын бер ресторанда уза инде ул, бер Әйе. 6 сәгатьлек банкет әзерләнә инде. Юк, Инде шунда гына- да Ялма инде эш ничә? беләнме? Эше дә бар, ялы да бар. Димәк, Рафил сиңа Шунда шундый уза. романтик тәкъдим, ул Романтик. көнгә эш алган булып чыга. Әйе. Инде 3нче ел рәттән шулай. Туры Нык килә. күңелле. Рәхмәт язdım. Романтика. Кемнәр шулай эшли алар? Иң мөһиме төрле шәһәрләрдә Әйе. яндырады. Ел сайын төрлечә. Ничек үзегезнең гомумән җәйләрегез үтә? Җәй гадәттәгечә үтә, ял белән эш белән берлектә без инде аңа гадәтләнгән, башкача без аны күз алдына китерә дә алмыйбыз. Үзегезне бәхетле дип уйлыйсызмы? Әлхәмдулилlah, Аллаһка шөкер. Икенче яктан килеп карыйм бу сорауга, үзегез бик уңышлы дип, уңышка ирешкән дип хис итәсезме үзегезне? Беләсеңме, аның өчен ниндидер чагыштыру булу кирәк бит инде. Ниндидер зур үрләр яки барып җитмәгән нәтиҗәләрне чагыштырган очракта гына уңышлымы юкмы икәнен аңлап була үзеңнең. Бу очракта безнең менә әле карап торган бер юнәлешебез бар. Без уңышлы дип саныйбыз үзебезне, Аллаһка шөкер. Алга таба күренә әле кайсы якка барыр. Әйе. Менә хәзер сорауны тәгаенлим. Бәхет белән уңышка ирешү менә сезнең өчен бер үк төшенчәме, синонимнармы, әллә гомумән башка әйберләрме? Гомумән башка әйберләр була алмый. Алар параллель рәвештә бара торган әйберләрдер. Уңыш, бәхет, алар барысы да бергә булганда гына күңелне сөендерә. Уңышым булып, бәхетем булмаска мөмкин, бәхетле булып, уңышым булмаска Тандем мөмкин. кирәк. Тандем кирәк. Бәхетне һәркем төрлечә күз алдына китерә бит инде. Барыбер шулай да, янәшәсендә тагын уңыш табылса, ул инде тулыланып кына китәдер дип уйлыйм. Рафилның фикерен ишеттек, Илмира, син дә әйт инде. Синең өчен бәхет нәрсәсе? Менә мин бүгенге көндә үземне нык бәхетле итеп саныйм. Минем өчен менә теге бер ел элек әни статусын алгач, мин тагы да бәхетле булып тойдым үземне. Шуңа күрә мин бүгенге көндә нык бәхетле. Монысы минем уңыш инде. Әйе. Шуңа күрә уңыш бәхетле. Әйе. Инде шуннан тормыш турында сөйләшкән, сезнең төнге ушак җырның премьерасы белән тәбрик итә алабыз әле, иң беренче. Әйе. Рәхмәт. Ул җырга клип төшерергә уйлыйсызмы? Үзегезнең ниндидер уйлаган картинкалар бармы? Клип төшерәсе килә. Аның инде төнге ушак исеме үк сценарийны инде Көндез төшереп булмаганы Әйе, көндез төшереп булмаганы белгеле. Төнлә безнең әле эшләр күп. Шуңа күрә ничек булып чыгар төшерәсе килә, ниндидер бер сюжет күз алдына килә. Карарбыз, насыйп булса, төнге ушак җыры да клиплы булып күренә. Клипка катнашчылар кирәк булса, безнең белән төнлә хәбәр нәшәсе эшлисез. Чакырырсыз дип үтәм. Әле иҗат җимешегезне көтеп калабыз. Премьерасы белән инде Мәйдан каналына беренчедән килгәнегез өчен тагын бер тапкыр күрергә, сезнең нурлы йөзләрегезне һәрвакыт елмаючан булганыгыз өчен, безнең тамашачыларны позитив белән гел сөендереп торганыгыз өчен зур рәхмәтне җиткерәбез. Рәхмәт. Рәхмәт чакыруыгызга. Рәхмәт килүегезгә. Бүген инде Мәйдан каналында сезнең клибыгыз катнаша. Шул клипка без инде тамашачылар белән нәрсә эшләргә тиештирәме? Карыйбыз һәм тавыш бирәбез әлбәттә. Әлбәттә. Күчәбез бергәләп. Ашуланыма кайы вакытта аңламасам синең белән бер казанда кайнамасам каршы әйтеп хәтереңне калдырганда юк сүзе белән йөрәгеңне яндырганда Ашуланыма юкка телмә бәгыремне Ашуланыма югалтма сине кадереңне Ашуланыма сабыр булсак узар барда Ашуланып яра салмага азиз жаныга Казан егетләре дә үзләренең уй фикерләре белән уртаклашты. Уңышка ирешү өчен кеше белән аралаша белгән, эш сөючән булырга һәм барлык юнәлешләрдә дә иҗади фикер йөртергә кирәк ди Айсаф, Илназ һәм Айдар. Минемчә, аларның Диңгез Дәрья җырына төшерелгән клип егетләрнең сүзләрен исбатлый.
игътибар белән карыйк әле, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Дулкын булып килә диңгез суы ярларга, мәхәббәт сорамый килә, кирәк түгел сайларга. Мәхәббәт сорамый килә, кирәк түгел сайларга. Язмыш көймә, диңгез дәрья, Җитәкләшеп йөргән эзләр калды диңгез буенда. Диңгез төсле зәңгәр күзләр күңелемдә уемда. Диңгез төсле зәңгәр күзләр күңелемдә уемда. Язмыш көймә, диңгез дәрья, сагышымны баса алмый дулкыннарның шаулавы. Диңгез кичүдән дә авыр, мәхәббәтне яулавы. Язмыш көймә, диңгез дәрья, икебез ике ярда. Сөю китмә, ялгыз итмә, Менә хәзер, хөрмәтле тамашачылар, тотынып утырыгыз. Чөнки безнең лайыклы хит тапшыруы чын мәгънәсендә ямьләнде, гүзәлләнде. Чөнки бездә кунакта ямьле төркеме кызлары. Ничек хәлләрегез? Шәп, бик әйбәт. Тулы составта күрмәдек бүген кызганычка каршы. Вероника кайнар сәламнәребезне җиткерәбез. Алина Безне кара. килгәнегез өчен рәхмәт. Сәхнәдән сез икәү генә чыгыш ясамыйсыз бит инде, Вероника. Һәр гел без аны турыда беләбез. Аерым бер вакыйга да бар бит әле. Бүген бездә үзенең күптән түгел генә туган көнен билгеләп узган Альбинабызны тәбриклик әле. Рәхмәт. Сине инде бөтен кеше тәбрикләде, хәтта үзеңнең төркемдәшләрең сәхнәдә тәбрикләде бит инде. Ничегрәк сиңа үзеңә менә хисләр сәхнәдә бит тәбриклиләр. Минем өчен сәхнәдә туган көнне үткәрү ул гадәти эш инде Менә хәзер. бит. Һәм мөгаен һәрбер артист өчен дә дип уйлыйм.
Әлбәттә, мин бик сөендем һәм кызларга мин рәхмәтлемен. Biraz гына көтүп тә торгансыңдыр әле сәхнәдә. Biz аңа шундый сюрприз әзерләдек. Альбина бу турында белмәде дә, уйламады да, шундый матур килеп чыкты. Әйе, без күзәтәбез. Анда бер әйбергә игътибар иттем. Сиңа менә шу кутлаган вакытта тамашачылар да рәхәтләнеп яратып кул чаптылар. Әйе. Ничек уйлыйсың, бу ничектер үзегезнең уңышка ирешүегезнең бер дәрәҗәсе түгел микән? Миңа калса, Альбина минем белән дә бер фикердә булыр. Бу инде уңышның ниндидер югары ноктасы дип әйтеп булмый. Чөнки менә Альбина әйтеп китте, ул инде безнең өчен гадәти эш, артистлар өчен гомумән бит инде без туган көндә дә Гел сәхнәдә үткәрәбез. Бөтен бәйрәмнәрне сәхнәдә үткәрәбез. Кызлар, юкаган әйтмиләр, артист тормышы сәхнәдә генә түгел, юлда да, гел сәфәрдә, гел сәхнәдә. Миңа калса, менә үзегез әйттегез, дәрәҗә әле тагын алга таба зур. Ирешергә насыйп булсын. Әйе, менә авызны тартып алды. Ишеткәнебезчә, сезнең бит инде туган көнне билгеләп үтәчәксез 1 августта булса да, декабрь айында. Әйе, декабрьнең ахырында Уникс концертлар залында. Нәкъ тә шулай барлык тамашачыларны көтәбез. калабыз. Инде менә бит, күрәсезме, декабрь айында узасы концертларга җиң сызганып җәйдән биреләзләнә. Әлбәттә. Булай булгач без дә киләбез. Алла бирсә китеп калабыз. 1 августта үтәсе туган көнне, менә декабрьдә үткәрергә әзерләнеп бирелә. Уйлап карагыз, ярты ел бар бит әле. Декабрь ахыры дип беләм. Әйе, декабрь ахыры Уникс концертлар залында безнең тәүге зур сольный концертыбыз узачак һәм барлык тамашачыларны да үзебезнең концертыбызга чакырып калабыз. Килегез. Без сезне көтәбез. Үзегез генә түгел, дуслар да була, иҗатташ дуслар да була. Әлбәттә, анысы әлегә сер, бик зур артистлар булуы көтелә. Шуңа күрә килегез, үзегез барысын да үз күзләрегез белән күрерсез. Булай булгач, мин дә барам, уйлаган хыялларыгыз тормышка ашсын. Һәр вакыт шулай елмаеп яшәгез әле кызлар, чөнки сезнең Ямле төркеменең миңа калса елмаю гына ни тора. Ә менә үзегез ничек уйлыйсыз, Ямле төркеме тамашачыга һәм гомумән ни өчен нәрсә бирергә оешкан коллектив микән? Төп максатны сорыйсың инде син, әйме? Беләсеңме, безнең кызлар белән фикерләштек, без бу сорауны инде күптәннән ничектер Көтеп җирдегез. Юк, шушы сорауга җавап безнең күптәннән әзер дип әйтәсе килә. Ашыгыз әле серләрне мәйдан Төп каналы тапшырыгыз. максатыбыз ул инде бәлки күренеп тә торадыр безнең группадан төркемнән неме халык җырларын, элекеге безнең ретро җырларын яңартып яшь буынга калдыру максаты. Алар менә шушы җырларны тыңлап үссеннәр өчен, безнең татар телен, татар җырларын онытмас өчен менә шундый безнең бер зур миссия дип әйтимме соң инде төркеме безнең. Әйе. Елмаеп торган яшь шигәр кызлар дөнья күләм безнең милләтне алга таба тарту өчен шундый зур эш башкаралар икән. Һәм инде менә шушы җырларны шундый стиль үзенең ниндидер изюминкасы белән халыкка тарату максаты да менә шул максат белән бергә шунсы да тора янында. Кызлар, зур рәхмәт, изюминка дигән сүзегез ошады дигәндә. Чөнки сезнең ул әйбер бар, сезнең ул һәрвакыт позитив, елмаеп торган яхшы кәефегез. Шул кәеф белән безнең студияга килгән өчен зур рәхмәт сезгә, кызлар. Сезгә рәхмәт. Алга таба лаеклы хит тапшыруын дәвам итәбез. Сезнең мотор җырыгыз белән тамашачылар тавыш бирәбезме? Әлбәттә, без көтеп калабыз. Күчәбез, сезнең клипны карыйбыз. Күтәрелә томан, бишек жарасыман, ағыламың таңнар атқаныда. Таңым таңының жаран, туған яқының мұңан, шаңлап шешімәләрі ағанда. Тырышкан табар ташка кадак кагар дигән татар халык мәкален белмәгән һәм ишетмәгән кеше юктыр мөгаеп. Бу гыйбарә күркәм һәм мөлаим җырчыга хит парадыбызның киләсе катнашучысына Фәйрүзә Заһидуллинага туры килә.
ул һәрдаим иҗади үсештә. Көннән-көн шәхесен үстерә, тугры тамашачыларына яңа җырлары белән куандырырга тырыша. Минемчә, менә бу чын-чынлап уңышка казану. Афәрин, Фәризә. Лайыклы хит студиясы бусагасын бик талантлы җырчы, автор, башкаручы Айгөл Закирҗанова атлап кирде. Сәлам, ничек? Сәлам, Аллага шөкер. Рәхмәт безнең студияга килгән өчен. Айгөл, иң беренче без инде синең күзәтеп барабыз. Мәйдан каналы тамашачына синең инде яңалыкларын бөтенесе сөйләп бетермәсәк тә, синең гаиләдә үзгәреш турында сорыйсы килә. Булгандыр инде бер инде яңалыклар, әйме? Яңалыклар бар әлбәттә, ләкин бу яңалыкны күбесе белгәннәрдер инде. Тормышка чыктым. Тәбриклибез, тәбриклибез. Рәхмәт, бик зур. Һәм инде калган яңалыклар сер булып калсын. Менә бит, менә шын артист шулай буладыр инде. Нинди булса серне калдырмаса, бүтәнчә булмый. Шын күңелдән тәбриклибез, бәхетле, мәңгегә бергә булыгыз. Инде сине көйләр язучы буларак беләбез.
көйләр язу дигән әйбер кайлардан килә? Менә нәрсә ул синеңчә? Илһамланып алымы ул? Көй язу күбесенчә миңа кишен килә. Кишен? Илһам кишен килә дип әйтсәк тә була. Ә менә кайбер кешеләр заказ буенча күбрәк сорыйлар бит инде заказ белән язырга дип. Ул очракта менә бик авырга туры килә. Махсус иттереп утырганда килеп чыкмый. Менә бит, менә. Ул менә ис итмәгәндә килеп чыга. Көтмәгәндә, әйе. Шуннан да бу үзенә күрә бер сәләт, каядыр килә торган, кайдандыр килә торган әйбердер. Ә менә сорыйлар дисең, кайсы яктагы юнәлешләрдәге җырга мохтаҗ күбрәк менә синеңчә? Нинди җырлар синнән сорыйлар? Айгөл, менә мондый булсын дигән бармы шундый? Безнең җырчылар күп бит инде. Әйе. Һәм һәрбер кешенең репертуары да төрле. Кемнәргәдер моңлы җырлар кирәк. Кемнәргәдер салмак җырлар кирәк. Ә кемнәр инде шаян, дәртле, матур җырлар. Темаларга кагылышсы мәсәлән, бармы менә гел ярату гына түгелдер бит инде. Юк, мәхәббәт кенә түгел, әти-яни, туган як, аннан соң инде шул бәхетсез мәхәббәт инде күбрәк. Лайыклы хитта синең туган көн дигән җыр катнаша бит инде. Менә ничек уйлыйсың? Тамашачыларга әлеге җыр менә нәрсәсе белән ләктереп алынды дип уйлыйсың? Күбесенчә бәйрәмнәрдә шушы җырны бик җылы кабул итәләр. Актаныш якларында яшәп иҗат итүче Зөлфирә Сәфәргалиева язып бирде бу җырны. Сүзләрен дә көендә. Һәм димәк син әле үзеңнекеләреңә түгел, башка авторлар белән дә әйбәтләп эшлисең. Әйе, күп авторлар белән эшлим. Соңгаралар гел үзеңнекен генә җырлау. Әйе. Ничектер дип әйтим инде. Килешеп тә бетмәде Килешеп тә бетмәс. Әйе, автор башкаручы буларак гел генә үзеңнекен җырлау кирәкмәс дип уйлыйм. Шуңа күрә башка авторлар белән дә эшлисе килә. Һәм бу җыр бик җылы кабул итте тамашачы бу җырны. Гомумән туган көн җыры бит инде ул. Шундый вакыт һәр кемгә кирәкле җыр, әйе, күңелле җыр. Шуңа күрә. Ә менә үзең ни өчен нәкъ менә шушы җырны безнең лаеклы хитка дип сайладың? Күңелле, матур җыр. Үзеңә ошый. Үземә дә ошый, халыкка да ошый. Шуңа күрә. Димәк, әлеге җырың сиңа тамашачыларга ошар дип ышанып калабыз. Айгөл, елмаеп шушы безнең студиябызга килеп кергәнең өчен генә булса да рәхмәтләрне җиткерик әле. Мәйдан каналы тамашачылар белән берлектә. Һәм минем тамашачыларга да әйтер сүзем бар. Бәхетле булыгыз, шатланып, елмаеп, көлеп яшәргә язсын шушы матур дөньяларда. Әлеге җыр тамашачыларга тагын да елмаю, яшәр өчен дәрт өстәсен генә дип әйтәсем килә. Үзенең матур җыры белән дәвам итә лаеклы хитебезне. Айгөл Закирҗанова, тавыш бирергә онытмагыз инде. Yaşlı kut uzun ömür tellim Şun көңілімнен hürmet item Oltırmışlar tellim Qatlı bulsun Bugün tuğan günün Selametlik qaqşamasın Güleş bulsun yüzün Yemli günler yaşlı kut uzun ömür tellim Şun көңілімнен hürmet item Oltırmışlar tellim Шумырт чәчәк аткан вакытта кызлар җилкенә, балан чәчәк аткан вакытта балык сикерә дигән борынгыларыбыз. Лаеклы хит тапшыруның бу мизгелендә ВКга күзәтү ясау урынлы булыр. Дусларыбыз, Мәйдан каналының рәсми төркеме гөрли, дөрле яңа үрләрне яулый. Сез безне саллы саннар белән куандырасыз.
Мәсәлән, хит парадыбызның август айы катнашучылары Рафил Җәләлиев һәм Илмира Гыйльфановның музыкаль бүләге 26 меңнән артык каралган. 400-гә якын лайк. Күркәм пар, субханалла, күз тимәсен, үзләре шикелле җырлары да матур. Сез супер. Алга таба да уңышлар сезгә. Һәм башка җылы сүзләрдән торган кайтавазлар шактый бик күп. Мондый тамашачыларга ия булу уңышлы. Әфәрин, Рафил һәм Илмира, без сезнең өчен бик шат. Мәйдан каналының тапшыру төшерү мизгилләре дә язылучыларыбызны битараф калдырмый. Кунак бит шоуның кунаклары белән әлеге фотосурәт 20 меңгә якын каралган һәм 160-тан артык лайк җыйган. Мәйдан каналының иҗади проектлары белән кызыксынганга, түземсезлек белән яңа чыгарышларны көткәнгә зур рәхмәт, тугры тамашачыларыбыз. Алга таба да сезне куандырырга тырышырбыз. Мәйдан каналының ВКонтакте рәсми төркемендә булмаганнарга тизрәк язылырга киңәш ителә. Көн сайын чыгып бара торган җырлар сезне көтеп кала. Шулай ук кайтавазлар языгыз, дуслар. Без һәрберсен укыйбыз. Иң кызыклыларын Мәйдан каналының лаеклы хит тапшыруында да шушында яңгыратырбыз. Бердәм һәм бергә булыйк. Дуслар, август айы хит парадында катнаша торган ошаган җырга тавыш бирү өчен 5533 кыска номерына SMS хәбәр юллый аласыз. Тулырак мәгълүматны Мәйдан.тв сайтына кирип табып була. Уңышлык турында сәгатьләп сөйләшергә була. Тик гомеребезнең нинди генә үрләренә менсәк тә, исән-сау булып калык дип әйтәсе килә. Сәламәтлек тормышыбызның нигезе. Исәнлек булганда гына кеше үзенең теләк омтылышларына ирешә ала. Лайклы хитның киләсе чыгарылышы бик тә кызыклы булачак. Чөнки төгәл бер атнадан соң гына август айы хит парадының җиңүчесе билгеле булачак. Түземсезлек белән бу вакытны көтәбез. Мәйдан каналының иҗат төркеме һәм мин Илмир Ямалов сезнең белән бүгенгә саубуллашабыз. Теләгән уңышларыгызга ирешергә насыйп булсын дип кенәстәсе килә.